Россиядә балаларга федераль түләүләргә гаризалар кабул итү тәмамланып килә. Ул Россия президенты Владимир Путин башлангычы белән гамәлгә ашырыла. Пандемия чорында мохтаҗлык кичергән гаиләләргә ярдәм ителә. Татарстанда яшәүчеләрнең байтагы әлеге түләүләрне алды инде. Тулырак киләсе язмада. Уен бүлмәсендә нәни балалар мәшкилә, ә күрше бүлмәдә уку процессы башлана. Глеб мәктәп программасын мөстәкыйль үзләштерә. Әмма гаилә финанс мәсьәләләрен бергәләп хәл итә, дәүләт ярдәменә таяна. Пандемия чорында мондый ярдәм гаиләгә бик тә ярап куя. Выплаты мы начали получать с апреля месяца. С апреля у нас получается на... Без түләүләрне апрельдән бирле ала башладык. Апрельдә кечкенә балага 5000, июнь-июль айларында һәр балага 10000 сум акча бирелде. Барлык акчада карточкага күчте. Бер тапкыр гына гариза яздык. Күп гаиләләрдә әлеге акчаны балаларны мәктәпкә һәм балалар бакчасына әзерләүгә тотканнар. Ярдәм 16 яшькә кадәрге балалар тәрбияләгән һәр гаиләгә бирелде. Пандемия чорында 3 ярдәм чарасы кертелде. Апрельдән алып июнь аена кадәр 3 яшькә кадәрге балаларга 5000 сум акча түләнде. Июнь аенда 3-тән 16 яшькәчә балаларга 10000 сум акча бирелде. Июль аенда 16 яшькә кадәрге барлык балаларга да шул кадәр пособие түләнде. Татарстанлыларның күбесе дәүләт ярдәменнән файдаланды инде. Более 760 тысяч татарстанских детей получили выплаты на детей. Татарстанда 16 яшькә кадәрге 760 меңнән артык бала түләүләр алды. Коронавирус йогышы шартларында ул истәмә социаль ярдәм чарасы булды. Республикага федераль бюджеттан 16 миллиард сумнан артык акча бирелде. Төрле сәбәпләр белән балалар өчен акча алырга өлгермәгән гаиләләр моны 1 октябрьгә кадәр эшли ала. Гаризаны күп функцияле үзәкләр яки дәүләт хезмәтләре порталы аша бирергә мөмкин. Барлык мәгълүматны документлар буенча төгәл тутырырга кирәк. Акча банк счетына күчерелә. Гөлназ Ибрахимова, Регина Сафиуллина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.